Hürmetli dostlar, indi barıгызга да мәгълүм, соңгы көннәрдә бик күп сораулар килә, концертларыгыз буламы, күчерәләрме, фәләнме, тегәнме. Беләбез, илдә нинди вазгыять икәнен. Әйе, концертларны күчерергә туры килә кызганычка каршы. Бездән тормый, беләсез. Безнең Себер якларында йөрибез, әле буларын Алла бирсә, эшләп чыгарбыз дигән теләк белән йөрибез. Шаллы концертлары 25-26 мартта булырга тиеш, Сарман булырга тиеш. Шаллы күчә 6-7 майга Алла теләсә. Шул алган билетларыгыз белән, әле анда билетлар бар, Алла бирсә, аларны да алып, май башында күрешербез иншалла. Һәм шулай ук Казан концертлары булырга тиеш иде безнең апрельнең 2-сеннән 5-нә кадәр. Аларны да кызганычка каршы күчерәбез. Күчерәләр, бездән тормый. Ул Алла теләсә була 26 майдан, 27-се, 28-се, 29 майларда бергәләшеп Алла бирсә күрешербез. Билетлар үз көчендә кала. Алла бирсә, исән-сау булсак, сәламәт булсак, күрешербез. Барыгызны да көтеп калам. Алдагы мәгълүматларны, буласы концертларны шушында Инстаграмда, интернетта хәбәр итеп торырмын. Аңлавыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәт белән, сез яраткан Рифат Зарипов.